Сәлем, Шиләбедә мәче хуҗасын янгыннан коткарган. Казанда ниһаять автобусларда музыка тыңлауны тыячаклар һәм ни өчен Великобританияда 53 яшьлек хатын операция вакытында скрипкада уйнаган. Хәзер тулырак. Хәмәе, әйтергә онытканмын. Без үзебезне төрле форматларда сынап карыйбыз һәм бүген хәбәрләр кыска, тиз һәм күп булачак. Әлеге форматка бәйле үзеңнең фикерләреңне калдырган башлыйм. Беренче хәбәр. Акбарс хоккей клубы матч вакытында кулына кагаз тотып утырган иргә багышлап перформанс оештыра. Авангард белән матч вакытында трансляцияга кулына кагаз тотып утырган ирләгә кагазда Акбарс дип язылган һәм йөрәк сурәте төшерелгән була. Һәм Спартак белән матч вакытында әлеге ирнең шул трансляция вакытында төшерелгән сурәтенә охшатып ясалган баннерны җәеп җибәрәләр. Соңгы вакытта Акбарс безне кызыклы чаралар, татарча матчлар белән сөендерүеннән туктамый, шуңа күрә Акбарс сәламчыгына һәм җанатарларына респект. Илон Маск җитәкчелегендәге Tesla компаниясына көндәш барлыкка килергә мөмкин. 37 яшьлек инженер RJ Scarin җитәкчелегендәге Rivian компаниясе тиздән күпләп электр белән эшли торган грузовик һәм внедорожниклар җитештерә башлаячак. Инвесторлар арасында Ford һәм Amazon компанияләре бар. Алар инде 100 меңнән артык машинага заказ биреп куйганнар. Беренче 10 мең машина 2022 елның азагына әзер булыр дип көтелә. Шиләбе өлкәсендә Лёшка исемле мәче янгын вакытында хуҗасының гомерен саклап кала. Квартирада янгын башланган вакытта әби йоклап киткән була һәм төтенне сизми. Ә мәче әбинең үстенә менеп утырып, аның йөзенә суккалый башлый, шулай әби уяна һәм алар исән-имин янгыннан котылалар. Әлбәттә, янгын вакытында сөрөнгә бик нык буялып, синең җунын бик нык югартырга туры килә. Әмма аңа карап кына ул үзенең шибәрлеген югалтмый, чөнки белүебезчә, котики в моде при любой погоде. МФЦ хезмәткәрләренә стресска бирешмәскә өйрәтер өчен психолог яллаганнар. Татарстан МФЦ җитәкчесе фикеренчә, хезмәткәрләр көн дәвамында бик зур стресс кичерәләр һәм шуңа бәйле төстә эштән китүчеләр дә шактый икән. Нәкъ менә шуңа күрә психолог яллыйлар да. Психолог хезмәткәрләргә көн дәвамында төрле адекват булмаган реакцияга каршы торырга һәм стресс белән көрәшергә өйрәтәчәк. 13 яшьлек кыргыз егете Арулат Мухаммедкали маникюр остасы булып эшли. Арулат әлеге һөнәргә үзенең әти-әниләренә ярдәм итәр һәм энесен дә алар өчен алынган. Арулатның энесе 3нче каттан егылып төшкәннән соң баш мие травмалары ала һәм хәзер аңа кыйммәтле дәвалау курсы үтәргә кирәк. 13 яшьлек егет үзенең энесен табибларга алып барып кайту чыгымнарын инде каплый алган. Киләчәктә Арулат иң оста, иң шәп, иң тика маникюр остасы булырга хыяллана. Россиянең бер шәһәрендәге православ ширкәвендә изге су белән окропление процессын ширкәү хезмәткәре шланг ярдәмендә башкара. Ягъни службага килгән кешеләргә шлангтан су сиптерә. РПЦда моны нормаль күренеш дип атыйлар. Чөнки окропление христиан диненең аерылгысыз өлеше, ә әлеге процессны ничек оештыру ширкәүнең үзеннән тора, дип белдерә РПЦ. Гүзәл Уразова исемендәге вокал мәктәбе ачып җибәрә. Яшь талантларга зур сәхнәгә юл ачып, аларга эстрадада үз урыннарын табарга ярдәм итәчәк безне оештыручылар. Әлбәттә, Гүзәл Уразова татар эстрадасындагы иң матур моңлы тавышлы җырчыларның берсе, һәм ул үз укучыларын матур итеп җырларга өйрәтәчәгендә бер шигебез дә юк. Әмма эстрадада үз урыннарын табарга ярдәм итәчәкбез дигәннәрендә бераз шик туа. Алар инде 1000 тапталган сукмак буенча китеп, бер-берсеннән берни белән дә аерылмаган штамповка җырлар җитештерү белән шөгыльләнмәсләр дип өмет итәбез. Амин. Һәм Гүзәл Уразованың әлеге хәбәре астындагы комментарийларда читтә яшәүче кешеләргә нишләргә соң, безнең дә бит сезнең вокал мәктәбенә йөрисе килә диючеләр дә шактый. Һәм Гүзәл Уразова әлеге комментарийларга җавап итеп, үзенең вокал мәктәбен читтән торып, ягъни онлайн рәвештә үтәргә мөмкинлек тә булачак дип белдерә. Ничек әлеге процессны онлайн рәвештә оештырырга җыеналардыр, ансын күз алдына да китерә алмыйбыз. Һәм иң шатлыклы, иң сөенечле, иң көтелгән хәбәрләрнең берсе, ниһаять Россиялеләргә җәмәгать транспортында наушникларсыз музыка тыңлау һәм видео карауны тыярга мөмкиннәр. Бу үзара төрле низаклардан котылырга һәм гомумән халыкның әдәп тәрбиясен арттырырга ярдәм итәчәк дип белдерәләр. Әмма әлеге инициатива белән чыгучылар иң беренче чиратта сораштыру оештырырга кирәк диләр. Әмма мондый сораштырулар инде булды һәм табигый 94% кеше наушникларсыз музыка тыңлаучыларга каршы. Һәм шуңа күрә әлеге инициативаны тиз генә хуплап алып, тиз генә кабул итеп куярлар дип өмет итәбез. Һәм шуңа өстәп, җәмәгать транспортында кышкырып телефоннан сөйләшүчеләргә дә берәр төрле чара уйлап тапсалар, искиткеч булачак. Великобританияда 53 яшьлек хатын операция вакытында скрипкада уйнаган.
Әлеге хатын инде кичкенәдән скрипкада уйный икән һәм ул аның иң яраткан шөгыле. Әмма операция вакытында баш миенең мөһим участокларына зыян килеп, ул башка скрипкада уйный алмам һәм үзенең яраткан шөгылемнән ваз кичәрмен дип курыккан. Һәм шуңа күрә табибларга операция вакытында скрипкада уйнарга тәкъдим иткән. Табиблар ризалашканнар, операция уңышлы үткән һәм инде 2 атнадан соң әлеге хатын үзенең яраткан шөгыленә кире кайткан. Менә шундый матур хәбәр белән югары нотада тәмамлыйбыз. Пока!